Дөнья илләрендәге коронавирус вакыйгалары, Россия төбәкләрендәге шикләүләр, битлек режимын яңадан кайтару. Пәнҗешәмбе тәүлек эчендә авыручылар санының илдә 18 меңгә якынлашуы. Үлүчеләр саны буенча ил гомумән көн саен рекорд белән барды. Гөлназ Сайфетдинова вакыйгалар агышын күзәтте. Атна ахырында Франция гомуми үз изоляция режимына кайтты. Күңелләшү чаралары туктатыла. Шуңа охшаш карантин режимы дүшәмбедән Германиядә кертеләчәк. Ресторан, клуб, кинотеатр, театр, парклар эшен туктата. Владимир Путин бездә дәррәү кабат үз изоляциягә китү булмаячак дип белдерде. Не планируем вводить тотальные ограничительные меры, запускать так называемый общенациональный локдаун, когда экономика, работа бизнеса фактически полностью останавливается. Илдә хәл катлаулана. Вирусны йоктыручылар һәм аннан үлүчеләр буенча тәүлеклек саннары рекорд куя. Омскида вирусларны куярга урын тапмагач, ашыгыч ярдәм машиналары сәламәтлек саклау министрлыгы бинасы каршына килеп баса. Чарасызлыктан. Министерство здравоохранения только что привезли больного коронавирусом. Ковид белән хәл аеруча катлаулы булган төбәкләргә махсус комиссия хәрби табиблар җибәрелә. Республикада коронавирус белән хәл катлаулы, шулай да ул тулы контрольдә дип бәялиләр. Кискен үсеш юк. Президент Рөстәм Миңнеханов атна башында министрлык һәм оешмаларга берничә мөһим бурыч билгеләде. Беренчедән, планлы медицина ярдәме күрсәтүне туктатмаска, хастаханәләрдә өстәмә урыннар кирәк кадәр булырга тиеш. Хәзер республикада 1200 өстәмә ятак бар. Аларны кирәк булганда тиз генә әзерли алалар. Икенчедән, Рөстәм Миңнеханов даруханәләрдә кирәкле препаратлар булдыру һәм медицина хезмәткәрләрен саклану чаралары белән тәэмин итү мөһимлеген ассызыклады. Өченчедән, президент волонтерлар эше ничек оештырылу белән кызыксына. 65 яшьтән өлкәнрәкләр һәм сәламәтлеге какшаган кешеләргә мондый ярдәмнең кирәклеген дә искәртте. Республикада кабат ярдәм янәшә акциясе башланып китте. Татарстанда иң күп авыручылар 40-тан 64 яшькә кадәргеләр арасында. Менә балалар өлкәннәр белән чагыштырганда 10 тапкырга кимрәк чирли. Шуңа да каникулларны озынайтырга нигез юк диләр. Менә битлекләрне моңа кадәр халык күп җыела торган урыннарда җәмәгать транспорты һәм таксида гына кию мәҗбүри булса, бу атнада исемлек киңәйде. Парковка белән лифтларда да сакланасы. Хезмәт коллективлары борчуга сала, тикшерелгән 149 оешманың 100-дә хилафлыклар ачыкланган. Һава зарарсызландырылмый, социаль дистанцияны сакламыйлар. Нәтиҗәдә авыручылар күп. Уфа шәһәре мэрының коронавирустан үлүе мәгълүм булды. Сәхнә йолдызлары да Instagram битләрендә үзләренең ковид йоктыруларын хәбәр итә тора. Илназ Сафиуллин, Зөлфия Вәлиева. Бер көн җиңеләеп китә, хәлеңеме? Сөенә генә башлыйсың, шатланасың. Икенче көнне тагын начар булып китә. Менә дулкын белән дәваланасың. Һаман бер аяк белән каядыр менә монда түгел кебек инде. Бик куркыныч. Күпкәгә төшкәч бу авыру, менә иң авыр процесслар шунда башлана. Бу авыру тәндәге бүтән нинди авырулар аңа хәтле булдымы, ул бүтәнесен тикшереп чыга, тентеп чыга, бүтәнесен ябышып, һәрберсенә ябышып, авырттырып чыга. Вахап фестивалендә концертларын кичектерде. Коронавирус дигән зәхмәт котырынган бу көннәрдә иң мөһиме сәламәтлек. Барыбызның да исән сау булуы. Тамашачыларыбызның да һәм әлбәттә артистларыбызның да. Коронавирустан өйдә дәваланучыларны бушлай дарулар белән тәэмин итү өчен федераль бюджеттан 5 миллиард сумнан артык акча бүленәчәк. Бу эш ничек башкарылыр, тәртибе күрсәтелгән документ якын арада төбәкләргә җибәреләчәк. Правительство обсуждало уже эту проблему и сейчас вышло на решение о том, чтобы обеспечивать граждан, наших людей, которые нуждаются в этой помощи, бесплатными лекарствами. Прошу эти средства выделить незамедлительно. Бүгеннән республикада төнге тормыш шикләнә, кичке сәгать 11-дән иртәнге сәгать 6-га кадәр җәмәгать туклану урыннарының эше һәм күңелләшү чараларын үткәрү тыела. Соңга калып, тамак ялгарга яратучыларга тыелып торырга, я булмаса ризыкны өенә китертергә туры киләчәк. Бу шикләүләр кинотеатр, концерт заллары, дискотекалар гомумән барлык күңелләшү чараларына кагыла. Дөрес кайбер искәрмәләр бар. Әйтик, аэропорт һәм вокзаллардагы туклану урыннары элеккечә эшләячәк. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы.